Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Ляна Ганиева. Бүгінгі программада Әлмәттә хоккей буенча сезон алды турниры тамамланды. Ярышларның хуҗалары Җирле нефтяник клубы булды. Автоинспекторлар даими рәвештә тематик рейдларга чыга. Ел башыннан республика юлларында узып китү кагыйдәләрен бузу аркасында 71 кеше һәлак булган, 270 кеше зыян күргән. Татнефть компаниясы иң яхшы хезмәткәрләрне хөрмәтләде. Ленин майданында нефтчеләрнең тантаналы парады узды. Әлмәттә Татнефть компаниясының элеккеге генераль директоры Ринат Галиев истәлегенә багышланган хоккей буенча турнир тамамланды. Ярышларда Казан, Түбән Кама, Түбән Новгород һәм Тольятти командалары катнашты. Ярышларның хуҗалары Җирле нефтяник клубы. Турнир Татарстанның төрле шәһәрләреннән 6 яшьләр хоккей командасын җыйды. Барлык уенчыларга да 11 яшь. Олар берничә көн дәвамында иң көчле команда исеменә өчен көрәштеләр. Отличное начало для нефтехимика. Йомгаклау матчы Әлмәтнең Акбарс нефтяник һәм Түбән Каманың нефтехимик командалары арасында узды. Уен ахырына кадәр әлмәтлеләр бергә 5 исәбен үзгәртергә тырыштылар. Хуҗалар рәттән 2 алка керттеләр. Здорово, Терентьев с лету шайбу остановил Терентьев, оставление Шахтарину, Терентьев бросать нужно, бросок, поворотом добивание, гол! Әмма Әлмәт клубы нефтехимикны җиңә алмый. Матч кунаклар файдасына 3-5 исәбе белән тамамланды. Финал сызгыруыннан соң турниры ябун тантанасы булды. Турнир нәтиҗәләре буенча беренче урынны Казаннан Акбарс командасы яулады. Олар югары дәрәҗәдәге осталык күрсәттеләр. Көмеш медальләр Түбән Каманың нефтехимигына эләкте. Өченче урынга Түбән Новгородның Торпедосы лайык булды. Ярыш хуҗалары 4-нче урында. Автоинспекторлар даими рәвештә тематик рейдларга чыга. Ел башыннан республика юлларында узып китү кагыйдәләрен бузу аркасында 71 кеше һәлак булган, 270 кеше зыян күргән. За 7 месяцев 2024 года в Республике Татарстан по причине выезда на пол встречного движения нарушение ПДД зарегистрировано 161 ДТП. 70-тән артык кеше барасы җиренә барып җитмәгән. Район автоинспекторлары үлем очракларын кисәтү өчен тематик рейдларга чыга. Каршы як полоса рейды өчен юл тәртибе сакчылары шәһәр читендәге юлларны сайлый. Анда машина йөртүчеләр арасында узып китәргә теләүчеләр күбрәк. Беренче чиратта машина йөртүче узып китү тыелган билгесенә игътибар итәргә тиеш. Узып китү кагыйдәләрен бозган өчен ярты елга кадәр машина йөртү хокукыннан мәхрүм ителү яки 5000 сум штраф яный. В соответствии с правилом дорожного движения Российской Федерации, прежде чем начать обгон, водитель обязан убедиться в том, что полоса движения, на которую он собирается выехать, свободна достаточным для обгона расстоянием. И в процессе обгона он не создает опасность для движения, помех другим участникам дорожного движения. Профилактик рейдларны автоинспекторлар даими үткәрә. Соңгы 6 көндә ЮХИДИ хезмәткәрләре узып китү кагыйдәләрен бозуның 19 очрагын ачыклаган. Татнефть компаниясы иң яхшы хезмәткәрләрне хөрмәтләде. Ленин майданында нефтчеләрнең тантаналы парады узды. Трибуналарда тармак ветераннары һәм эшләүче хезмәткәрләренең гаиләләре җыелды. Оештыручылар быел традицияларны үзгәртте. Бәйрәмнең төп өлеше майданда көннең икенче яртысында башланды. Делает работу эффективной и экономичной. Нефтяники народ мобильный, и им нужен надежный транспорт. Заманча техника парады Ленин мәйданы буенча узды. Бу машиналар нефтчеләргә аларның эшләрендә ярдәм итә. Күп еллар элек җиһазлар башка иде һәм эш катлаулырак булып тоела. Гүзәл Гайфутдинов нефтче булып 40 елдан артык эшләгән. 67 елда аны оператор итеп 4-нче промысльга кабул итәләр. 2010 елда пенсияга чыкканчы шунда эшли. Мы ходили первое время пешком. И ночью оставляли порывы, были много, вручную копали траншеи, все было вручную. Техника яхшы, әмма Гүзәл Миняхметович сүзләренчә, шәхси җаваплылыкны берәү дә алыштыра алмаячак. Җавапны ышанычлы тоту җитәкчеләренең бурычы. Зоя Перлова транспорт бүлеге җитәкчесе булып эшләгән. Мы отгружали цистерны железнодорожные, мазут, нефть. Вот.
организовывали вот новую фирму. Это Татнефть Нижнекамск, которая сейчас имеет свои собственные цистерны и возит уже в своих цистернах свою продукцию. Кунаклар арасында элекке нефтчеләр дә аз түгел, күпләр үз гомерләрен әлеге һөнәргә багышлаган. Дорогие наши ветераны, у меня сегодня нет возможности перечислить вас всех. Каждый из вас внес свой значительный вклад в нефтедобычу республики. И ваши имена навсегда вписаны в историю не только Татнефти. Они вплетены в летопись нефтяной отрасли России, да и всего Советского Союза. Бәйрәмдә эшләрендә уңышларга ирешкән заманча хезмәткәрләрне дә хөрмәтләделәр. В этом строю и передовики производства. На них равняется вся Татнефть. Это гордость и слава компании. С праздником вас, дорогие друзья! Традиция буенча нефть-газ өлкәсе хезмәткәрләренә театральләштерелгән тамаша күрсәттеләр. Беренче күренешләрнең берсе булачак профессионаллар өчен сыйфатлы белем бирүнең мөһимлеге турында сөйләде. Тамаша салмак кына нефтчеләр парадына күчте, ә соңнан концерт башланды. Хезмәткәрләргә намуслы хезмәтләре өчен рәхмәт йөзеннән Россиянең атказанган артисты Илдар Абдразаков чыгышы әзерләнде. Сентябрьдә Әлмәттә Татнефть Әлмәт ярым марафоны 224-нче узачак. Катнашучылар 3, 10 һәм 21 километр дистанцияларны үтә. Бу ара 11 яшьтән йөгерергә яратучылар өчен, кечерәк балаларга 300 һәм 600 метрга дистанциялар әзерләнәчәк. Катнашучыларны дәртләндерер өчен җанатарлардан торган музыкаль 50 нокта эшләячәк. Ярышларны уздыру өчен вакытлыча транспорт чаралары хәрәкәте 6 сәгатьтән 16 сәгатькә кадәр шикләнәчәк. Ленин, Чехов, Гагарин урамнарын һәм Тукай проспектын ябачаклар. Мастер-класслар, фудкортлар, концерт программасы, нефтчеләр көненә багышланган күңел ачу чараларын төрле локацияләрдә оештырдылар. Гагарин урамында, шәһәр паркында һәм нефтчеләр майданында. Ну, это те, кто добывает нефть. Нефтчеләр көнендә балалар һәм зурлар өчен дә күңел ачу чаралары табылды. Гагарин урамында активлык нокталары эшләде. Аларның берсендә үсемлекләрне күчереп утырту һәм интерьер өчен төрле әйберләр ясау буенча мастер-класслар үткәрелде. Здесь каждый год участвую в мастер-классах. Вот увидела, что здесь проводят мастер-класс минажницами, и я вот решила сделать вот такой вот узор на минажнице. Биредә шәһәр символикасы белән бушлай шоппер алырга, узышларда катнашырга, балалар белән вакыт үткәрергә һәм тәмле ризыклар белән сыйланырга мөмкин иде. Шәһәр паркы татар эстрадасы җанатарларын җәлеп итү урынына әйләнде. Биредә Алсу һәм Азат Фазлыевлар, Марат Ярулин һәм Татарстан Республикасының халык артисты Салават Фатхетдинов чыгыш ясады. Бәйрәмгә кунаклар күрше төбәкләрдән дә килгәннәр иде. Розалия, Сирина, Люция һәм Гөлүсә нефть сәнәгатендә эшләгән апалы сеңлеләр. Профессиональ бәйрәм бергә күрешү өчен менә дигән сәбәп булды. Очень нравится. Мы нефтяники. Каждый год отмечаем. Довольно-таки как раз попали на те песни, которые хотели услышать вживую. Прям отлично. Вот ради Салават Закища даже вот пришел сюда. Все песни его, с первого класса уже садика, все песни его знаем мы. Потому что вот он лучший. У него голос такой, бодрый, татарский, настоящий. Хоккей сөючеләр өчен шатлыклы вакыйга булды. Биредә яшәүчеләргә нефтяник һәм Акбарс командаларының яңа уенчыларын, капитаннарын һәм тренерларын тәкъдим иттеләр. Нефтче мәдәният йорты майданындагы концерт программасы бәйрәмнең кульминациясе булды. Сәхнәдә Оммаш рок-привет төркемнәре, шулай ук Гарик Сукачев һәм Сергей Лазарев чыгыш ясады. Тамашачылар артистларны плакатлар белән каршы алдылар һәм яраткан хитларын җырладылар. Супер, отлично. Мы поплясали уже от души. Мне очень нравится. Ждем Сергея Лазарева. Спасибо за праздник.
Тағы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар. Хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау буллашам. Исән, имин булыгыз.